Hürmetli soğuş veteranları, muhterem tыл батырлары, vatandaşlar. Жеңүү күні халқыбызның ең бүйік, ең зор бейрамын быйыл 75-ші тапқыр қаршылайбыз. Жеңүү күні 9 май ватаныбыз тарихында бәйләп бітіргісіз зор һәм изге бәйрәм. Жеңүү күні зор хәрби батырлық, шулық вақытта ауыр қайғы күні дә. Yıllar uza, şırlar almaşına. Biz büyük жеңінің нинди кыйммәткә төшүен, зур курбаннар бәрабәренә яулап алынуын бер вакытта да онытырга тиеш түгелбез. Җиңүчеләр буыны безнең өчен кыюлык һәм каһарманлык, бердәмлек һәм ватанга тугрылык үрнәге булып тора. Biz аларны хөрмәт итәргә, сафлары көннән-көн сирәгә ябарган сугыш ветераннарының, тыл батырларын, тыл хатыннарны, сугыш чылбырларын, ятим үскән балаларны һәм әсирлектә интеккәннәрне берсен дә онытырга хакыбыз юк. Миналарда шартлап шилгәннәр, әүрелгәннәр туфрак гөл булып, хәтер ашамың су бер мизгелдә халыкканнар алсу гөл булып. Сезгә җырым данлы каһарманнар, мәңгелеккә күзен йомганнар. Сезгә җырым канлы яуларыннан кайтмый калган газиз туганнар. Шешек атарга да өлгермәгән сезнең гомер тоташ җыр гына. Газиз ватан өчен эй туганнар, калдыгыз сез сугыш кырында. Сугыш әйгәләре. Батыр якташларыбызның истәлеген халкыбыз кадерләп саклый. Хөрмәтле райондашлар, бөек җиңүнең 75 елы белән тәбрикләү өчен сүзне Актаныш муниципаль район башлыгы Фаттахов Энгел Навапына бирәбез. Рәхим итегез, Энгел Навап. Исәнмесез, хәерле көн, хәерле иртә, хөрмәтле райондашлар, hürmetli hizmetdaşlar, бүгінгі шарада катнашучылар, ең беренчесеннән барыгызны да котлыйм. Бөек бәйрәм, зур бәйрәм, бөек җиңүнең 73 еллыгы белән исәнлек, саулык, иминлек, илләребез, күкләребез тыныч булсын, балаларыбыз, оныкларыбыз бер вакытта да андай мәшәлләрне күрмәсен. Кем уйлаган бөек җиңүнең 73 еллыгын шушы составта гына сезнең белән билгеләп үтәрбез дип. Хәтерлим ничек итеп 30 еллыкның билгеләп үтелгәнен, хәтерлим 40 еллыкның ничек итеп билгеләп үтелгәнен шушы район үзәгендә. 50 еллыкны үзебез әзерләргә туры килде. 60 еллыкны шулай ук әзерләргә туры килде. Менә без сезнең белән 73 еллыкны билгеләп үтәбез. Әлбәттә планнар зур иде. Ләкин күреп торасыз, шушы инфекцияның булуы нәтиҗәсендә biz гадиерәк формада бүген билгеләп үтәбез. Ләкин илебез президенты Владимир Владимирович Путинны сез ишеттегез, тыңладыгыз. Кичә президент Рустам Нургалиев да әйтте, сентябрь башында булыр диде. Икенче бөтен дөнья сугышы тәмамланган көнгә багышларбыз дип. Ләкин бик зур олы күләмдә барбыр бөек җиңүнең 73 еллыгын билгеләп үтә булачак. Сез аны белергә тиеш, һәм сез аны башкаларга да җиткерергә тиешсез. Без инде olarak bu aytıraq kerak, Nurullah Ganish var indi mында, Raykom KPS vaqtida ishlagan. Ellik buyuk җиңүнең bayramlari belgilab o'tganda bizning boshimizga da kelmadi. Mana 73 yillikni belgilab o'tganda endi barqa kela boshladi. Butun dunyo Nurembergskiy prosesining natijalarini endi yer sharida turlicha qarov bo'lur degan fikrimiz boshqa da kelmadi. Agar da ишеткән булсагыз, соңгы көннәрдә бит инде бик күп архив материаллар күтәрелә. Бик ватан сугышына багышланган документаль кинолар, художественный кинолар карарга туры килде. Күптән түгел статья чыкты бит Америкада. Икенче бөтен дөнья сугышы башланды. Германияның һәм Советлар Союзының Польшага барып кируе белән. Менә шул сүзләрне, шул җөмләләрне күребез дип, мәсәлән, минем үземдә башыма да килгәне булмады. Хәзер инде Бейк ватан сугышы, икенче бөтен дөнья сугышында Германия белән Советлар Союзын бер дәрәҗәгә куеп сөйләү турында сүз бара. Как будто Советлар Союзы сәбәпче булган икенче бөтен дөнья сугышының башлануына 4 ел булганын дәвам итүенә бөтенебездә беләбез. Германия бит безгә керә, без барып кермәйбез бит Германияга бу көндә, ул көннәрдә әйтергә кирәк. Шуңа күрә монда инде нигездә безнең мәктәп директорлары, балалар бакчалары, әҗә шуларны танлаган настолько обидно. Нәрсә диде ул тоже телевизордан.
Nuladnayda Simait Kanar Simait Simler Konuk'nun heykelin Nerse bulgayından birisi Avrupa'da bitti. Nerse diyor. Bundan sonra поколение şul ruhta o seçip etti. Yol o seçip işte Sovetler Sovyeti agressor Avrupa'nı soyalab algan il olarak hem şul balalar bilen üskeş bizning iş alıp barası bulacak gelecekte. Ko'rasiz bit Ukrainada indi поколенiyesi bu günkünde. Bizga qarata, Rossiyaga qarata Eminne mana shunday hallarni keltirib chiqarmasin. Dars tarixini bolalar uchun bizning buni belgilab o'tishda kerak bo'la turgandir. Shunga ko'ra biz o'zimizdan turgan ishlarga tez. Biz el ishida boshqa javob bermaymizlar. Biz respublika ishida u qadar ta'sir etolmaymizlar. Hurmatli yetakchilar, maktab direktorlari, bolalar bog'chalari, bizning maqsad o'zimizning o'sib kelishi bo'lgan. Chin tarixni berib qoldirib, anglatuv, deyishim shunday bu informatsion ataka bargan Rossiyaga qarata ne için bizni şol 27 milyon halkımız o'lganini anglatuv, ne için 21 ming xalq bizni Aqtanishdan ketib shuni 9 mingini aylanib qaytganini anglatuv. Bular bizning tarixiy burchimiz bo'lib turadi bu kunda. Shunga ko'ra da bir nechta qodilashtirib bo'lmay bu bayramning ahamiyatini ham aniq o'tkaruv choralarini. Shunga ko'ra Birok mana maktab direktorlari sizga murojaat aytdim endi oddiylashtirmangiz. Bor bit. Onlayn charalar, turli charalar bolalaringizga borib yetarga tirishib, ota-onalarga borib yetarga tirishib bo'lganda. Yetakchilarim Ağıl başlıkları bilen bugün uchrashuv bo'lib endi bizning ishma предприятие yetakchilari kollektiv ta'sis baribir nashalarni bayna anglab yetkazga tegish turli kishi bor. Siz o'ylaysiz, butunisida bilayinlar, butunisida dirsonglaydi. Shunga ko'ra biz o'zimizdan turgan ishni anglatirga tegish, ne uchun bizning ankaylarimiz, abilarimiz, babalarimiz qaysi so'shda qolgan, qaysi endi qaytqash rayonda bugun 12 gina soğuş veteranı var. 11'e beride, 12 insanın Ufa şehirinde biz alanı yerip çıktık varsında 660'a yakın hizmet veteranı, tal veteranı var. Trojan 2 tılı, debatılı. Biz alarga her birisini hürmet iterge tırıştık. Bir yılgısı yılda her birisine güçleneş paketleri bulsa da tutarga tırıştık. Noy mühimiylerinde bulduk, bunları kutladık. Bizning qutlaularni topshirdik. Ham birinchi topqir deganda 2016 bo'lgan so'g'ish shari bolalarına biz qutlaular topshirdik. Bular albatta o'zimizning tarafdan boshqarilayotgan ishlar. Men ko'rib turaman. O'lmas bo'lib maktablar rahmat sizga barir bolalar bek aktiv qatnashib proses davom etadi bu kundada aytira kerak. Bek ko'p choralar shulay o'tabek vatan so'shina boshlangan. Baribir maktablarda o'quvlar bo'lmag'ach ko'p kishi televizorda kompüter altında, sosyal şilterlerde şulay bulgaç alanın rolü, ahamiyeti bek zor, hem alardan biz sizin bilan aqıllıkla faydalanırga teyiştik, ben hesaplayman. Günüde motor, hatırlasak 70 yıllıkını qarlı yağmur astında bayram etkendik, yalışmasam 2015 yılda. Bugün aybat etip bayram etip olar. Bayram eterge mümkünligi bizde var. Avul xo'jaligi, yozuv qirishlar Başti bitti deb aytira kerak. Eng birinchilardan bo'lib rayon yozuv qirishlarini tayyorlab oldina. Kelib bosdi bik motor etib, qizimlar kelib chiqdi bik motor etib, xo'jaliklar shashini boshqardilar. Tirikchilik o'lkasida bik motorgina o'shlar aytira kerak. O'zganiga qaraganda shulay 18-20 tonna ortiq ko'rak produksiya yetishtirib 200-210 tonna sutga chiqib yotamiz bu kunda. Sotsial masalalar har birisida hal etilib keladi bu kunda. Tuzilishlar motorgina olib boriladi. Shunga ko'ra biz yetakchiligine bir ko'p rahmat. Mana bu so'g'ish veteranlarına, tal veteranlarına tiyishli aqshalar qaytarilib topshirildi. Ularning bo'laklari topshirildi, kuchlanishlar topshirildi. Men o'zim har bir so'g'ish veteranlar bilan uchrashib chiqdim. Ular Kırg'iziston da bir daqiqasi kelmay ijmoq turmush deydilar. Kırg'iziston da ular ko'rganlar bilan chavashtirsak, u shunday turmush olar uchun bo'lgan. Shulay bo'lgach, hurmatli rayondoshlar, hurmatli yetakchilar, biz shularni esga olib, o'zimizning qo'l ostida ishlagan kishilarga, bolalarimizga, xizmatkorlarimizga shu bayramning ahamiyatini yetkazib, motor etib, bayramlarni o'tkazib, kelajakda shu Aqtanishimizning, rayonimizning yozmishin, ishchanligin sizning bilan bir komanda bo'lib davom etsak edi.
Her birinizni de tağan kutlayım şu büyük günün 75 yıllığı bilen isenlik, sağlık, eminlik hemmegizge de tilep kalarga ruhsat ettigiz. Bayram bilen sizni barıgızna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم rahmet olarak jiberilgen süyüklü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin anın gaylesinin, anın sahabe-i kiramlarının ruh şerifelerine eriştir. Ya Rabbim Allah, soğuş kırlarında yatıp kalgan Ebi babaylarımızın ruh şerifelerine eriştirip ruhlarını şad kıl. Doğan yaplarına kaytıp, Ya Rabbim Allah, ömür geçirip vafat bolgan. Barşabızdan da doğan tübiyakçı ervahlarımızdan cidib onu Ebi babalarımızın ruh şerifelerine eriştir. Ya Rabbim Allah, bizlerini şu şimdi soğuş afetlerinden sakla Ya Rabbim. Şu hastalık afetlerinden sakla Ya Rabbim Allah. İlkinleri bizge tınışlık, iyilik verip. Ya Rabbim Allah, kuşkanlarını öte anlarından taylap yaşa. Balalarımızga hayırlı faydalı ilimler alıp algan ilimler bilen gamel ibadet kılıp dinimizge, jirligimizge, cemiyetimizge hizmet etüşü hayırlı faydalı bendelerden bulagan nasip ile. Ya Rabbim Allah, barşabızına da düşmanlarının gözünden, jinlerinin ziyanından sakla Ya Rabbim Allah. Hemme bizning de tutkan urazalarımızını, kılgan gamel ibadetlerimizni, birgen hayır sadakalarımızını kabullardan kılıp, Ya Rabbim Allah, meşitlerimizde şıraşırga, görüşürge, Ya Rabbim Allah, aralaşırga nasip eyle Ya Rabbim Allah. Hayırlı şeyler nasip eyle Ya Rabbim Allah. Basu kırlarımızga bereket verip, ikmeklerimiz un bulup, mol bulup Ya Rabbim Allah. Özünün süyüklü bendelerin bulup, İki dünya bəhdlərin nasib ilə, amin. Allahümme ahfazna, ya feyyazu min cemi'al belaya vel emrad bi rahmetike, ya erhamer rahimin, amin. Allahu ekber. Rahmat Ruslan Hazret Bey so'raytirib, shundan da babalarımızın ruhlari shod bo'lar degan umidda qolamiz. Ixtiyor, hurmatli vatandoshlar, 2075 yılı o'yindan 1 minut tanlıq imlandilar. Bayram tantanasına qatnaşular. Hazır rahim etiniz. Мәңгілік отқа шешек бейламдарын күйу тантанасы.
bayram мәңгі ұмытылмастық bayram. Yıllar ötken sayın bu bayramның әһәмияте артқаннан арта бара. Көріп тұрасыз, бүгін жер шарынан енді күрәш барғанын, тарихны кері язарға тырышучыларның көбейгәннән көбәюен. Көріп тұрабыз, Германияны белән бер рәттән Советлар Союзында агрессия илі формасында күрсәтергә тырышуларын булуын. Шуңа күрә безнең максатыбыз, бурычыбыз киләчәк буынга, үсеп килешү буынга, балаларыбызга, аналарыбызга дөрес тарихны булдыру, дөрес тарихны өйрәтеп калдыру, белдереп калдыру һәм ул безнең төп максатыбызда булып кала торгандыр. Әлбәттә, беребез дә уйламадык, шушындай форматта гына бу бәйрәмне билгеләп үтәрбез дип. Күреп торасыз, коронавирус инфекциясы үзенең эшен эшләде. Ләкин илебез президенты Владимир Ильич Путин әйтте, без 2073 елга бик көчле итеп билгеләп үтәчәкбез. Баш сентябрь башында булыр диде. Шуңа күрә без аңа ышанабыз һәм ул шулай булачак та, Алла бирсә. Әйтергә кирәк, бәйрәм итәргә тулы хокукыбыз бар, Актанышта тулы ханлы хезмәтчән халык яшый. Бүгенге көндә дә безнең язы кырышларыбыз бетү дәрәҗәсендә. Игенчеләребез бик матур итеп язы кырышларын башкарып чыктылар, матур итеп һөҗүмнар чыкты. Терлекчелектә узганына караганда 18-20 тонна артыграк продукция җитештереп, республикалар лидерлар алдында барабыз. Районыбыздан 21 мең халык егетләр сугышка китте, шуның 9 меңенә әйләнеп кайтты. 5 Советлар Союзы героебыз бар. Бүгенге көндә исән 12 ветераныбыз бар. 660-ка якын тыл ветераныбыз бар. 2000-нан артыграк сугыш чоры балаларыбыз бар. Бәйрәм алдыннан без аларга хөрмәт күрсәтергә тырыштык. Һәрберсенең күңеленә барып җитәргә тырыштык. Илебез җитәкчелегенә бик зур рәхмәт. Республика җитәкчелегенә бик зур рәхмәт. Алар тарафыннан бик күп эшләр эшләнде. Иң мөһиме, хөрмәтле райондашлар, андый сугышларны безгә инде күрергә язмасын. Балаларыбыз, аныкларыбыз һәр вакыт тыныч тормышта гына яшәсеннәр. Бәйрәм белән тагын бер кабат исән-имин булыгыз, бергә булыйк киләчәктә дә.